Редакциябызга келген беренче хат юлдары ошо көндәрдә 91 яшен билдәләүсе Фәридә Минибай кызы Рәхмәтуллинга юллана. Елы истәлекле тәбрикләү хаты ашауга күңел түрендә яткан иң изге теләкләрен балалары юллай. Кадерле кешебез Хозур табигатьле Архангель районы Абзан авылында 1931 елдың ямьле май айында ишле гаиләләрнең берсендә дөньяга аваз ала. Уның баласагы дәшһәтле хугыш вакытына туры килә. Көсін ғынып та өлгірмәгән 12 яшьлек кенә кыз бала колхозда хыйыр һава. 1950 елда төзелештә эш башлай һәм хаклы ялга сыккан фанера комбинатында тир түгә. Безгә үз балага улдары Ирек, кызлары Венера, Кларага гомер бүләк итеп, лаеклы тәрбия белем биреп, олы тормыш юлына сыгардылар. Өлкән яшьтәге әсәйебез Фәридә Минибай кызы Рәхмәтуллина 4 янсәргә, 1 янгә 16 бүләсәгә бәхетле өләсәй. Бүгенге олы юбилейында кадерле кешебезгә тик йылы хисләребезне, бөтмәс төкәнмәс рәхмәт сүзләрен генә yetkirгебез килә. Кадерлебез безнең, без һине бик нык яратабыз. Безнең өчен эшләгән изгелекләрең өчен сикһез рәхмәтлебез, һинең алдыңда баш иябез. Балаларың, янсәрдәреңдең, килен кияүдәреңдең, бүләсәләреңдең изгелегендә һәм тәрбияһендә безнең һөюбезне тоеп, авырмай, һызланмай бәхетле картлык кисәргә язһын ине дип теләйбез. Рәхмәт әсәй һиңә, мең рәхмәт. Бар нәмәгә булдың түгемле, сәламәт бул, кайгылар хис күрмә, Ходай олылаһын үзеңдә. Безнең өчен мәңге кадерле һин, Ходай кушһын бергә яшәргә. Йир йөзендә күпме кеше яшәй, иң якыны безгә һин генә. Куаныстар шишмә булып акһын, күтәренке булһын күңелең. Именлектә безнең менән бергә үтһен гөрләп һинең гомерең дип, матур шигырь менән тәбрикләү хатын тамамлай улыгыз Ирек, киленегез Ридана, кызларыгыз Венера, Клара һәм барлык янсәрләрегез, бүләсәләрегез. Фәридә Минибай кызы, бездә барлык иҗади төркем исеменнән гомер байрамыгыз менән котлайбыз. Балаларыгызның кадер хөрмәтенә төренеп кенә именлектә гомер итәргә насыйп булһын. Хәзер яңгыраясак йырда фәкать һезнең өчен. Шатлыкларың торган, онытылып, борчуларың булган, җибәрелеп. Шуңа бәйрәмнәреңне җибәргәнсең, тыйнакына итеп үткәреп. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде боротым, ярар елмая. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадың ничек иде боротым, ярар елмая бер салама. Каушап калган нурлы йөзләреңә, ак яулыгың бигрәк килешә. Борчылмалы син, былай да матур, бик күлмәк кигән килештә. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде боротым, ярар елмая бер салама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде боротым, ярар елмая бер салама. Күчтәнәчләр белән табын тулды, куанычлар күбрәк ананда. Җаныбызга җылы кояш булып, яшәми шулай